Тапшыруыбызның алдагы матур кытлау сәламен без Яңа Зимница авылында туып үскән хөрмәтле якташыбыз Валитова Камилә Хайдар кызына юллыйбыз. Бүген ул үзенең 60 яшьлек олы юбилеен каршылый. Шушы матур гомер бәйрәме белән ихластан аны әнисе Магирә Ильясовна, улы Рафаэль гаиләсе белән, кызы Гүзәлия, апасы Җәмилә Хайдаровна, сеңлесе Нурҗихан, энесе Шамил гаиләләре белән кытлыйлар. Кеше гомере укыр өчен язылган китап сыман төрле була. Менә инде бер ата-анадан туган балалар булсалар да, бар шәшкәләремнең дә язмышы төрле. Камиләмә Ходай күп сынаулы тормыш кыры аркылы үтәргә язган. Башлап мәктәп, аннары авыл егетен очратып, олы тормыш юлына басып, матур гаилә кырдылар. 2 татлы балалары туды. Барысы да әйбәт кенә барганда, әше үлем бер дә кызганмыйча кызымның ярты җанын, пар канатын кайырды. Күкрәгенә кысып калган балаларны ул бер ялгызы үстереп, кеше итеп, матур тәрбияләп, олы тормыш юлына чыгарды. Гомер буе Камиләм барыбызга да олы таяныч булды. 60 яшендә ул лаеклы килеш әби исемен йөртә. Ул Рафаэль аны шатландырып матур оныкларын бүләк итте. Мин бик шат кызым, синең шундый юбилееңне күрә алганыма. Алдыда Раббым минем бәхетемә матур яшәсә идең. Кадерле сеңелебез, апабыз. Әниебезнең сүзен дәвам итеп, сине шиксез килеш ихтирам итүебез турында исеңә төшерәбез. Син безнең өчен иң кадерле, иң газиз кешебез. Бел, авыр чакларында да, шатлыклы мизгелләрендә дә безгә таяна аласың. Алда саулыгың какшамасын, бәхетең ашсын, ташсын кадерлебез. Кадерле әниебез, яраткан әбекәебез. Без дә якыннарыбызның сүзен дәвам итеп котларга сине керешәсебез килә. Син безнең өчен бу тормышта иң кадерле кешебез. Барысы өчен дә рәхмәт әйтеп, түбән генә башыбызны иябез. Бүген нигә күңелләр шат, ник бар кеше сөйкемле? Кояш таныграк елмая нәк әниләр шикелле. Ник дисезме? Чөнки бездә бәйрәм бүген, тантана, мәҗлесебезнең түрендә иң әйбәт ана. Һәр кешегә үз әнисе әйбәт инде дисезме? Безнеке тагын да әйбәт. Сез шуны белмисезме? Тормыш бит ул тирән диңгез, тыныч кына тора алмый. Һәр минуты, һәр сәгате бер төрле ул була алмый. Язмыш бабай әниемнең сыный сабырлыгында, рәхәт көннәрендә бирә авырлыгында. Әни, гаиләм белән сине без бик тә яратабыз. Синең янда борчуларны, шикләрне таратабыз. Үскәч сине эшләтмибез диедек нәни чакта. Кагылмыйча, сугылмыйча үстек җылы кочакта. Әни, һәр чак безгә булышырга телисең. Шитсенмисең, зарланмыйча әле дә безне көйлисең. Рәхмәт сиңа кадерлебез, шундый булган өчен. Рәхмәт сиңа җаныкаебыз безне бер генә дә дип авыр сулап, авырсынып үстергәнең өчен. Бел, без сине үлеп яратабыз һәм нык хөрмәт итәбез. Хөрмәтле Камилә Хайдаровна, бар матур теләкләргә дә кушылып, якыннарыгыз сайлаган музыкаль бүләкне дә бары сезнең хөрмәткә яңгыратабыз. Кабул итеп алыгыз. Матур үтсен безнең гомерләр, җан туганнар белән үгерләп яшик, булмасын бер дә үкенүләр. Күрешеп яшик, йөрешеп яшик, әй газиз туганнарым, кадерле дә якында сез, йөрәктә булганнарым. Күрешеп яшик, йөрешеп яшик, әй газиз туганнарым, кадерле дә якында сез, йөрәктә булганнарым. Яда үскән кошлар кебек, очтык инде төрле якларга. Кадерле мизгелен балачакның калды күңелләрдә сакларга. Күрешеп яшик, йөрешеп яшик, әй газиз туганнарым, кадерле дә якында сез, йөрәктә булганнарым.
туганнарым. Рәхәт яшәү сере, бәхет көче, бары тик туганнар беләндер. Күмелеп шатлыкка, уңышларга, туганнар белән үтсен гомер. Күрешеп яшик, йөрешеп яшик, эй газиз туганнар.